Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шатлыклы да, моңсу да, халак булган хәрби хезмәткәрнең гаиләсендә игезәк балалар туды. Тормышны үзгәрткән авария, Ират авыр хәлдән соң аякка басып, хәзер башкаларга да булыша. Ничек? Шатлыклы да, моңсу да, халак булган хәрби хезмәткәрнең гаиләсендә игезәк балалар туды. Малайларга Радель һәм Ранель дип исем кушканнар. Бала тудыру йортыннан чыгару тантанасы бүген Кама балалар медицина үзәгендә узды. Сабыйларның әниләрен, туганнарын һәм якыннарын шәһәр мэры Наил Мәгдиев тә котлады. Гөлнас Латыпованы һәм балаларны, туганнары һәм якыннары алкышлары астында каршы алдылар. Малайларны әбиләре шатланып кулларына алдылар. Игезәкләр туу белән аларны шәһәр мэры Наил Мәгдиев үзе котлады. На свет появились два мальчугана, Радель и Ранель. Они будут продолжать фамилию Латыпова Ильгиза Ильгамовича, который погиб, защищая нашу страну. Традиция буенча хәрби хезмәткәрнең хатынына шәһәрдән һәр балага 100 000 сум һәм республикадан яңа туган балалар өчен җыелмалар тапшырылды. Халак булган сугышчының әтисе сүзләренчә, улы уйлап та тормыйча контракт төзи, оныклары исә уларның дәвамчылары. Мой Степан пошел, служил в МВД, дошел до старшего лейтенанта, я сам майор в отставке. И не задумываясь, ушел на защиту Родины. Уволился с работы и поехал туда. Бу Латыповлар гаиләсендә беренче балалар түгел, Радель һәм Ранельнең тагын бер абыйсы һәм апасы бар. Всегда хотел братишку сначала. Вот, из-за этого. Чему ты их будешь учить? Ну, постоять за себя, там, что-то какие-то игры будем играть. Футбол учить буду. Яңа туган балаларның әниләренә ярдәм итәргә аларның туганнары һәм якыннары вәгъдә иткән. Будем растить, гулять. Первое время уж будем ездить, купать малышей, на прогулку выгуливать. Сейчас же не одна коляска, а 2 коляски будут. Шәһәр үз чиратында киләчәктә дә гаиләгә ярдәм итәргә ниятли. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тормышны үзгәрткән авария. Бүген без Татарстанда яшәүче Марат Ильясов тарихын сөйләргә телибез. Күп еллар элек аны паралич суган, ләкин ул өметсезлеккә бирелми. Берничә тапкыр аякка басарга тырышып караулардан соң ул барысын да үз кулына ала һәм реабилитация өчен үз уникаль тренажерын булдырырга карар итә. Хәзер ул йөри генә түгел, Россия клиникаларын үзе уйлап тапкан уникаль җайланмалар белән тәэмин итә дә ала. Тулырак хәбәрчебез материалында. 17 ел элек Марат Ильясов коточкыч аварияга эләгә, шуннан соң тулысынча парализлана. Күп кенә реабилитация үзәкләрен әйләнеп чыккач, ул тренажерларның берсендә аңа хәрәкәт итәргә бирмәвен аңлый. Шуның өчен дә инженер-конструктор үз аппаратын уйлап таба, ул хәзер инвалидлар арасында зур популярлык белән файдаланыла. На сегодняшний день существует линейка из 12 различных моделей, предназначенных, которые подходят для реабилитации пациентов, начиная от имеющих небольшие функциональные ограничения и до практически полностью парализованных инвалидов. 2023 елда гына да ул Татарстанның 5 үзәгенә, Мәскәүгә һәм Башкортстан Республикасына 25 авторлык тренажерларын бүләк итә. Хәзер бу җайланма Чаллыда да бар. Галина Хабибуллина сугыш ветераны өчен госпиталь пациенты. Операциядан соң ул биредә Марат Ильясов тренажерында реабилитация уза. Лечение булыша, йөрүе җиңелрәк хәзер, авырту басылды бераз. Бик әйбәт, бик ошый, лечение булыша. Чаллыга килеп реабилитация узган башка шәһәр кешеләре дә Марат Ильясов аппаратларында шөгыльләнә ала. 9 көн нитәм, хәзер кулларым күтәрелмидер, кулларым ныклап торып күтәрелә. Өскә кадәр и нормальный хис итәм үземне. Нык яхшы. Монда килгән чагында аякларым бик әкрен иде. Хәзер инде тренерлар файдасы, лечениянең файдасыдыр. Үземне бик күпкә яхшы хис итәм. Персонал бик гаибәт. Лечениялар вакытында бирелә. Мин бик канәгать. Бик зур рәхмәт.
Соғыш ветераннары үшін госпитальда тренажерлар 2022 елның апрелінен сынау узды. Бұл вақыт ішінде 1000-ге якын пациент сәлемәтлеген яхшырткан. Олар арасында махсус хәрби операцияда катнашучылар да бар. Пациентлар да, безнең хезмәтчеләр дә бөтенесе файдасын күрделәр. Бик зур рәхмәт Марат Ильясовка. Проект Россия президентының гражданлык җәмгыятен үстерүгә президент грантлары фонды биргән грантын кулланып гамәлгә ашырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме алар уңайлы. Яршалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшендә дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимнюю. Качество очень хорошее. Советую. Кышка аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышка аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Күп кенә гаиләләрдә балык яңа ел өстәлендә төп ризык булып тора. Шуңа күрә халык бәйрәмгә әзерләнә һәм Камчаткадан диңгез продуктларын сатып ала. Чавыча, ак балык һәм улдык кабат Яршалыда. Ашыгыс диңгез деликатесларын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Камчаткадан турдан туры чалыган иртәдән үк балык өчен зур чират җыела. Бу аңлашыла, Камчатка балыгы һәм улдыгы экологик чиста, тәмле һәм файдалы. Всеми любимую чавыча. Чавыча у нас есть филе слабосоленое, копченое и горячего копчения. Это вот холодного копчения. Филе без костей. Она богата витаминами, микроэлементами. Коптится она на натуральных опилках. Күпләр улдык та алырга килә. Ул яңа тотылган балыктан әзерләнә. Астызлы витаминнарга һәм микроэлементларга бай. Сатып алучылар билгеләп үткәнчә, улдык эре бөртекле. Яңа ел өстәле өчен төрле ризыкларны бизәргә дә бик яхшы. Мы всегда берем икру, каждый приезд. Берем икру, бутерброд делаем на завтрак с маслицем. Все. И чавычу брали, белорыбицу брали. А в этот раз уж икру взяла. Я взял чавычу, икру и копченую. На закуску да надо, до бутерброда. Люблю. Рыбная душа. И не могу себя удержать, когда они приезжают. Я всегда беру икру, потому что она очень полезная и вкусная. И взяла чавычу. В этот раз взяла копченую, обычно слабосоленую беру. Но слабосоленая тоже у них вкусная. Но решила на Новый год попробовать. Чавычу взяла, икру взяла. Камчатка балыгы һәм улдыгы турыдан туры нык туңдырылмаган килеш китерелә. Бу барлык файдалы үзлекләрне сакларга мөмкинлек бирә. Ашыгыз диңгез деликатесларын 16 декабрьгә кадәр генә Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да яхшы яллар телим. Кукуруза консервированная 69,90. Это победа! Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус.